Тапшырының алдагы кутлау сәламен без Иске Колатка районы Карамалы авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Зимнуров Шәүкәт Расим улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәш Әлфия Фатиховна. Нугаевлар гаиләсе, кызы Динара Кияви Илгиз, оныклары Амина һәм Марат. Хабировлар гаиләсе, кызы Гөлнара Кияви Илнар, оныклары Кәрим һәм Тагир котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез 60 ел элек гаиләдә икенче бала булып якты дөньяга аваз сала. Шук һәм шаян авыл егете кечкенәдән үк батыр һәм тырыш, акыллы булып үсә. Үзенең бер туган кыз кардәшләре өчен улы таяныч, терәк булса, гомер буе Газизә әнисенең таянышы да, улы горурлыгы да булды. 35 ел элек әнкәй белән матур гаиләләрен корып, туган авылда, төп йортта, әби-бабай янәшәсендә калып, күпләргә үрнәк гаилә буларак гомер сүрделәр. Татулыкта һәм улы мәхәббәттә безне ике кызларын тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына да аяк бастырдылар. Бүгенге көндә инде 4 оныкларына бик кадерле әби-бабай булып торалар. Яраткан тормыш иптәшем, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хиссе нык тантана итә. Хәтердәме, нинди яшьләр идек, язмышлардан көттек барысын. Бер көн килеп олыгайырбыз дип уйламадык әле анысын. Тормыш иттек, эштән эшкә чаба үстердек без күркәм балалар. Хәзер инде бала аныкларың рәхмәт укып дога кылалар. Бар да булды безнең гомеребездә, шатлыгы да булды, кайгысы, бәхете дә булды, куанышы, җитәрлек ул булды барысы. Бүген сиңа бары рәхмәт әйтәм, миңа терәк булдың тормышта. Әле ярый Раббым сине язган, миңа парым итеп язмышка. Әткәйебез, күз нурыбыз, гафу ит безне, әгәр борчулар китереп сине ялгыш кына рәнҗеткән булсак. Һәр хатабызда да без синең сыман сабыр булырга тырыштык. Синнән үрнәк алып, сынмыйбыз, яңадан торып басып алга атлыйбыз. Алда да без ышандырабыз, сезнең горурлык булып торырга. Аныкларың сине яратып шулай ук Алла бирсә шатландырып торырлар. Әтиебезнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер иратта, бар хатын-кыз көчле терәк тоеп яшәр иде дибез рәхәттә. Сабыр хылык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиебезгә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшибез. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланабыз әти, яшермибез. Сәламәт бул, кайгы-хәсрәт күрми гомер көзен тыныч каршыла. Рәхмәтебезне әйтеп, газиз кешебез, баш иябез синең каршыңда. Кадерле Шәүкәт Расимович, якын кешеләрегез сезне чын күңелдән яратып, иң изге теләкләр белән бергә күркәм җыр бүләк итәләр. Кабул итегез, юбилеегыз котлы булсын. Кешедә әти әни исән чагында, балам диюләре җанга дава. Рәхмәт әти әни барысына, бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дога кылып, еламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дога кылып, еламсырап затып калалар. Шундый көннәр безгә насыйп булсын, әти әни узап яшәсен. Без аларның бүген кадерен белик, узын матур гомерләр телик. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән
olsa, tuğanlarda birge jıyıla. Suyning ишiкләре her şağa aşık, oila bәхетләре tuyula. Бәхетле şağa